Исәмсіз эфирда пәнжі шәмбі күні яңалықлары студияда Роза Хабибулина алға таба қой бір темалар турында қысқашы. Ісілік ортқа шегінмей шәһәр халқы қызудан нешік соқлана. Бәллүр қалам конкурсына юмғақ ясалды. Бүләкләргә біздің телеканал хезмәткәрләре дә лайық булды. Ісілік ортқа шегінмей термометр бағанасы 30 градус шамасы томғада тұруын дөуәм ете. Шәһәр халқы ісіден құтылу юлын ізлей. Кім қойда бұлдыра ала? Фонтаннар янында, паркларда, кондиционерлы сәуде өзекләрінде. Шалы халқы аномаль ісі хауа тұрышын нешік жеңе һәм жеңілік күтергеме? Біздің сюжетта білерсіз. Яршалы 30 градуслы селе хакимлегендә кояш кыздыра, мондый шартларда һәркем ничек булдыра ала шулай котыла. Кемдер паркларда күләгә эзли, кемдер сулыклар янына китә, ә кемдер кирәксезгә өйдән чыкмаска тырыша. Мы работаем под кондиционером в офисе, спасаемся на набережной у реки, гуляем. Все хорошо, все замечательно, жару любим, обожаем, загораем. Вышли сегодня в обеденный перерыв посидеть около фонтанчиков. Здесь свежо, очень хорошо, в тенечке. На работе есть кондиционеры, все прекрасно. Больше воды пьем, дома сквозняк делаем. Что еще можем делать? Вот сидим в тени, возле воды. У нас фонтан, здесь хорошо. Я только что вышел, вот женщины сидят в тени, я тоже к ним присел. Республиканың гидрометеорология үзәге мәгълүматы буенча шәршәмбе көнне республика аша атмосфера фронты узачак. Урыны белән бераз яңгырлар явачак, исселек кимемиячәк. Пәнҗешәмбе көнне салкын һава массасында формалашачак чираттагы антициклон тәэсирендә температура фоны бераз түбәнәячәк һәм 24-29 градусны тәшкил итәчәк. Явым-төшем булуы ихтималы аз. Температурный рекорд у нас был обновлен 19 мая. По данным метеостанции Казань, максимальная температура воздуха составила 31,2. Предыдущий абсолютный максимум температуры для 19 мая в Казани был зафиксирован в 1984 году и составлял 30 градусов. Завтра, значит, по республике у нас ожидается минимальная температура воздуха от 10 до 15 градусов, а максимальная температура воздуха 22-27. Существенных осадков не ожидается. Синоптиклар фаразлавынча 23 майда һава температурасы 19 градустан алып 31 градуска кадәр булачак. Явым-төшем көтелми. Табиблар искә төшерә, мондый көннәрдә су эчү режимын саклау, кояшта озак торудан качу һәм табигый тукымалардан җиңел киемнәр кию, баш киеме турында онытмау аеруча мөһим. Лилия Гатина, Яна Вальдюфа, Нисиксанов, яңалыклар. Шәһәрдә велосипедларны прокатка алу зур популярлык белән файдаланыла. Чалулар сүзләренчә теләгән вакытта йөрергә була. Велосипедны кайда саклау турында уйларга кирәкми, күпләр йөрергә гаиләләре белән чыга. Алар нигездә паркларда һәм яр буйларында йөри. Хезмәттәшем чалулар белән аралашты. Быел велопрокатлар март азагында ачылды. Ул вакытта велосипедларда йөрергә теләүчеләр күп түгел иде. Һава шартлары яхшырга, җылыткач ял итүчеләр артты. Шулай ук велосипедларда йөрүчеләр дә күбәйде. На велосипеде, приятное времяпровождение как бы. И спортом заняться, и здоровье поддержать. Достаточно благоустроенная парковая зона. Нравится. Предпочитаю велосипедный транспорт. Предпочитаю автомобилю велосипед. И обстановка сопутствует природная. Поэтому. Мы стараемся кататься с семьей в лесу. Да. Свежим воздухом дышим, отдыхаем. Благо у нас так красиво все. Прокат хезмәткәрләре сүзләренчә, салымнар артуга карамастан бәяләр элеккеге дәрәҗәдә калган. У нас плюс 5% НДС, то есть цену мы не подняли, потому что мы видим, что покупательская способность упала. И если мы еще поднимем цены, куда дальше? Хотя, в принципе, все говорят, хотите получать те же самые деньги, просто поднимите цены на этот же НДС. И все. Но мы остались на том же уровне, на прошлогоднем. По ценам оставили прежними, хоть так как и НДС поднялся, но так как мы больше за людей, за спорт, поэтому все осталось прежним. Хотя и запчасти подорожали, все то же самое, каждый год дорожает. Мы оставили прежним. Шәһәрдә велосипедны 1 сәгатькә арендалау уртача 400 сумга төшә. Ярты сәгать өчен 300 сум түләргә кирәк. 2 тәгәрмәчле транспортны арендага Гренада паркында, Яр буе паркында, ГЭС бисәсендәге мәдәният һәм ял паркында, шулай ук Тукай һәм Табиев яр буйларында алырга була. Лилия Гатина, Яна Вальдюфа, Нисиксанов, яңалыклар.
Республиканың журналистика өлкәсе вәкилләре Казанга җыелды. Татарстан матбугаты көнендә төбәкнең Бәллүр каләм медиа тармагындагы төп конкурсына йомгак ясалды. Менә инде 29 ел дәвамында елга бер тапкыр иң яхшы телевидение хезмәткәрләрен, мөхәррирләрне һәм газета хезмәткәрләрен, шулай ук блогерларны хөрмәтлиләр. Бүләкләргә безнең телеканал хезмәткәрләре дә лаек булды. Оркестр тавышасында барысы да концерт залына җыелды. Онда республиканың иң талантлы медиа вәкилләрен билгеләделәр. Алар арасында безнең төбәк хезмәттәшләребез дә бар. Профессия журналиста – это одна из самых интересных профессий, потому что ввиду своей работы мы можем видеть каждую профессию. Я приняла решение, что нужно редакцию показать вот на этом конкурсе «Хрустальное перо». Ну и выдвинулись мы и попали в финал по 2 номинациям. Татарская журналистика начала 20 века – это жемчужина исторического и культурного наследия. Бүләкләү тантанасын тарихи мәгънәле бию номеры ачып җибәрде. Татар телендәге беренче газета һәм Татарстан журналистиканың беренче юл салучылары искә алынды. Аннары бүләкләү башланды. Илшат Әминов һәм Айрат Сәлимгәрәев күңелләрне күтәрде. Яшьләрдә модада булган эштән ару төшенчәсе искә төшерделәр һәм урамдагы эсселек белән залдагы кызулыкны чагыштырдылар. Еще раз хочу, 4-й раз сегодня уже, поздравить всех с праздником, пожелать вам самых главных творческих успехов. Самое главное, чтобы не выгорали, чтобы всегда у вас бил ключ вашего таланта. Сегодня рекордный день по температуре, это от накала страстей, от того, что с нами со всеми происходит. И прямо с утра очень приятно видеть вас светлые, радостные лица. Җиңүчеләр арасында Шолы ТВ телеканалы хәбәрчесе Эльмира Гайнетдинова да бар. Ул ватанны саклаучылар елын һәм җиңүнең 80 еллыгын иң яхшы яктырту номинациясендә җиңү яулады. Лилия Гатина, яңалыклар. Яршалыда мәгариф чынбарлык һәм перспективалар 14-нче халыкара ачык педагогик форум узды. Оештыручы Яршалы дәүләт педагогика институты. Педагогларның игътибар үзәгендә нинди сораулар булды? Алга таба сөйләрбез. Пленар утырыш алдыннан һәр кунак интерактив күргәзмә майданчыкларын белән таныша алды. Мы будем обсуждать вопросы развития образования, мультикультурализм, единство народов Российской Федерации и проблемы образовательных процессов. 9 илдән һәм Россиянең 37 төбәгеннән вәкилләр җыелды. 1000-нән артык катнашучы онлайн һәм офлайн теркәлде. Мы взаимно участвуем в образовательных форумах, конференциях, которые помогают нам больше узнать, как мы реализуем реформы в системе образования и какие у нас есть успехи. Мы обмениваемся опытом. Катнашучыларга секцияләрдә, түгәрәк өстәлләрдә һәм мастер-классларда нәтиҗәле эш тәкъдим ителде. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Бөтен Россиядән тәмле азык-төлек һәм меңләгән үзенчәлекле товар бер урында халык ярминкәсе белән һәр көн бәйрәм кебек. Күргәзмә ярминкәдә Камчаткадан китерелгән 20 төрдән артык балык һәм чын кызыл уылдык, белорус казылыклары, сырлар, деликатеслар, итле ярымфабрикатлар, бал исе анкып торган иван-чәй алырга була. Табигый бизәнү әйберләрен бәяләүчеләр кремнар һәм шампуньнар яныннан тыныч кына уза алмый. Хуҗабикәләр белорус җитәненнән эшләнмәләрнең сыйфатын югары бәяләчәк. Якты хисләр һәм күңелле сатып алулар өчен 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Только с 14 по 24 мая выставка-продажа саженцев плодово-ягодных культур от Новосибирского плодопитомника. В широком ассортименте новые сорта яблони, сливы, груши, малины. Ждем вас в ВЦ «Экспокама».